мында Асиновда торадыр инде. Мен картадан күрсәтәдер, что мин янында Волгада. Фәнил Гыймранов Казан дәүләт аграр университетында укый. Башкалага 7 ай элек күченгән, шәһәрне өйрәнеп өлгермәгән әле. Шул сәбәпле барасы юлын алдан интернет кушымталары аша карый. Бу көннәрдә GPS системасы төзек булмау сәбәпле адашып та йөрдем ди егет. Туристлар өчен авыр инде ул, киләләр Казанны карарга, җөрергә. Алар навигатор начар эшләмәгәч тә адашып җириләр инде. Обычный кешеләр өчен дә кемгә бер машинада бара, пробкаларын карарга тоже аларга да кыен. Стрессовая ситуация, куда ехать, куда поворачивать. Казанга Түбән Новгородтан килгән Сидоровлар шәһәрнең истәлекле урыннарына кадәр үз машиналарында бара. Бу көннәрдә гаилә юлда күңелсез хәлгә очраган. Приложение построил маршрут. Без гадәттә юлга телефонда алдан маршрут төзеп чыгабыз. Кичә дә шулай эшләдек. Бер мәлне автобус артында торганда навигатор сулга борылырга кирәклеген күрсәтте. Берничә секунд узгач маршрутны тагын үзгәртте. Һәм берничә тапкыр шулай кабатланды. Безнең бу шәһәргә беренче килүебез, югалып калдык, нишләргә дә белмәдек. Наил Шәһетдинов 10 ел таксида эшли. Шәһәрне яхшы белә, әмма бүген пассажирны яңа, таныш булмаган урынга алып барырга туры килде ди. Навигатордан файдаланган, әмма ул урау юллар күрсәткән. Урап илтә. Мин урамны беләм. Урап бирсәң ул яраграк була. GPS системасының тиешлечә эшләмәвен автобус һәм троллейбус йөртүчеләре дә тойган. Пассажирлар әйттеләр, что таблода бер вакыт күрсәтә, автобус соңрак килә. Ну, безнең уйлавыбызча, что это сбой системы GPS. Минем водитель ГЛОНАСС эшләмәгәнне әйтте. Казан мэриясында бу хәлгә ачыклык керттеләр. В связи с нестабильной работой блоков навигации... Навигация системасы төзек булмау сәбәпле интернет кушымталарда транспортның кайда торуы, теге яки бу тукталышка кайсы вакытта килеп җитүе дә дөрес күрсәтелми. Әлегә бу проблема саклана. Әмма бу мәсьәлә транспорт комитетына карамый. GPS системасы төгәл эшли башлагач, проблема да хәл ителәчәк. GPS инглиз теленнән тәрҗемә иткәндә урынны ачыклау системасы дигәнне аңлата. Сигналны спутник җибәрә. Ни өчен Казанда навигация дөрес эшләми? Әлеге сорауны без республиканың цифрлаштыру министрлыгына юлладык, тик анда аңлатма бирүче булмады. Шуңа әлеге өлкәдә эшләүче белгечләргә мөрәҗәгать иттек. Безнең телефон спутниктан сигналлар кабул итә һәм шул сигналлардан координатларны исәпли. Һәм шушы күрсәткечләр дөрес килеп чыкмый. Шуңа күрә инде Яндекс приложениелар, Google приложениеларда дөрес эшләми. Чөнки нинди телефон булуына карамастан, нинди приложение булуына карамастан, сигналлар барыбер бер төрле килә. Миңа калса проблема спутникта яисә аңа кулланылган заглушкаларда. Спутниктан шул кабул итүче сигнал тотса, ул үзенең урынны җир шарында исәпли ала. Ләкин шул спутниктан сигналны тотмаса, ләкин шул сигнал көчле булмаса инде, ул ләкин хата белән, ләкин инде вообще үзенең урынны исәпли алмый. Бүген көн дәвамында GPS системасы тотрыклы эшли башлаган. Без аралашкан кешеләрнең күбесе проблема хәл ителде дип белдерде. Ләна Бәхтиева, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.